Бұрын заманда ук түгел, безнең көннәрдә яшәгәндей бер яшь кенә хатын. Аның булгандый бер үги улы. Бу хатын үги улын бик яраткандый. Бу кыйссаны миңа яңа танышым сөйләде. Мондагы хәлләр уйдырма түгел, чынлап та тормышта булган хәл. Бүген безгә кыз сорарга киләләр. Сеңелемне. Ирактан, шәһәр җиреннән. Иртә таңнан барыбыз да аяк өстендә. Идән сәкеләр юылды, тәрәзәләр ялтыратылды, токмачлар киселде, бәлеш мичтә, кунаклар килешкә без әзер. Әти өстендә мунча белән ишек алды. Аның да мунчасы өлгергән. Ишек алдында чүп димим дә инде тузан бөртеге дә юк. Ду кубып кунак каршыларга йөрсәләр дә, әти-әнинең күңелендә барыбер да канәгатьсезлек бар. Мин аны әтинең яңагындагы тирәнәебрәк киткән сырлардан, әнимнең сузып уфылдап куюыннан тоям. Сеңлем дә тояны, әмма ул барыбер да бик бәхетле. Үзебезнең милләт кешесе булмаса да, игер белән бик туры килгән алар. Йөз кыяфәтләренә кадәр охшаш, абыйлы сеңелле кебек. Укыганда танышканнар. Аларның дуслыгына баштарак барыбыз да аяк терәп каршы булдык. Урыска кияүгә чыгарга булмаганны, әмма айырырга ничек кенә тырышсак та булмады. Сеңлем кеше сүзенә бирешә торганнардан түгел. Мин Игорьне яратам. Ул татарчада өйрәнәм дә, никах укытырга да каршы килми. Әгәр дә безне аерсагыз, берәүгә дә әйләнеп карамаячакмын. Белдегезме? Шит милләт дип сүз чыкты исә, безнең авызны шулай томалый. Ахырдан бирештек. Ярар, кызым. Сиңа яшисең. Әмма урыска чыктым дип, динеңне дә, телеңне дә онытасы түгел, мәңге ризалыгым юк. Әтинең шушы сүзе бу көрәшкә чик куючы соңгы нокта булды. Игорь белән сеңлемнең дуслыгына иң куанган кеше безнең булачак кодагый иде. Ул үзе Себер ягында үскән, Татарстанга укырга килгән дә монда урнашып калган. Татарларны бик яратам ди. Сеңлемнең бер алдына 5 артына төшүенә караганда чынга охшаган. Сөйләшәсе сүз сөйләнде, килешәсе килешенде, туй көннәре билгеләнде. Кодагыйлар никахка да каршы түгел икән, алар китте, без туй мәшәкатенә чумдык. Ыгы-зыгы белән сизелми генә ул көндә килеп җитте. Кияү әйткән сүзендә торды. Сеңлем белән никах укыттылар. Мулла кушкач бисмилласын да әйтте, дуга да кылды. Яшь гаилә матур гына кушылып, кодагыйларның эш бүлмәле фатирында яши башлады. Кемнең кем икәнлеген беләсең килсә, бергә торып кара икән. Татарларны яратам дип өзелеп торган кодагый бер заман шәүшәләк, сеңлемне сөймәс хатынга әверелде дә куйды. Әле ярый, кияү акыллы кеше. Тиз генә җаен табып, гаиләсе белән башка фатирга күченде. Улларына бәхет төенчекләренә исем куштыру өчен безгә алып кайттылар. Мулла килеп кулагына азан әйтеп, Данил дип исем куштык. Сеңлем әтинең теге динеңнән, телеңнән яссаң дигәнен күңеленә нык сеңдергән күрәсең. Бала белән гел татарча гына сөйләште. Игорьне дә өйрәтергә тырышты. Балага укыган әкиятләре, җырлаган җырлары татарча булды. Яз көннәре җитсә, бергәләп авылга кунакка кайтырлар иде. Игорьне шәһәр малай димәссең дә, әтигә тагылып эшенә булышып йөри. Шундый кияү булганга, әти дә шат, Игорь дә канәгать иде. Барлар бар, бер-берсене табышкан, кулларны
барын аңлаган. Омтылык дөньяның тормышына ямінен, яшәсен татулык бер дәмлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Омтылык дөньяның тормышына ямінен, яшәсен татулык бер дәмлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Бәхетле парлар бар, очраткан көннән үк, берсе өчен берсе гөлдерә. Сөюнең кадерен белгәннәр тик сирәк, мәхәббәт яшәргә гел кирәк. Омтылык дөньяның тормышына ямінен, яшәсен татулык бер дәмлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Тик көчле рухлылар гомерләр үренә барлашып җитәләр гел бергә. Балалар ныклар кадерле аларны, урыннары инен түренегән. Омтылык дөньяның тормышына ямінен, яшәсен татулык бер дәмлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Омтылык дөньяның тормышына ямінен, яшәсен татулык бер дәмлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Алланы алалык, туганнарны зурлык, дөньяның ямінер бергәлек. Дөньяның ямінер бергәлек. Дөньяның ямінер бергәлек. Бу вакытлар исемә төшәде. Ул көннәрдә барыбыз да бик бәхетле булганбыз бит дип үзәкләрем өзелә. Бәхетнең кадерен белә алдык микән? Юктыр, барыбер нәрсәдер җитмәгәндер. Сеңлемнең соңгы җәе булган ул җәй. Хәлем юк дип зарлануына баштарак игътибар да итмәдек. Бала баккан кеше арый инде ул дидек. Шулай каш җитте. Хәле җиңеләймәде. Баланы гына түгел, үзен дә карарлык кеше юк иде инде аның. Гомеренә куркыныч янавын яз көне очраклы гына белдек. Табиб шул көнне үк анализлар бирергә кушкан. Аларны да тиз генә бирә алмаган әле сеңлем, сузып йөргән. Хәлем юк дип зарлана башлагач ук кулыннан җитәкләп алып барасы булган да бит дип күпме генә үзгәләнсәк тә, хәзер сеңлемне кайтарып булмый инде. Аналык муентыгында яман шеш. Шундый иде аның диагнозы. Операция ясатуның да, химия белән дәвалауның да файдасы булмады. Играны Мәскәүгә дә алып барып карады, барысының да сүзе бер, соңга калгансыз. Әни мискенең ул көннәрдә башын сәҗдәдән күтәрмәде бугай. Я Аллам, зинһар өчен, зинһарлар өчен баламның гомерен алма. Минекен ал, минекен өстә аңа. Я Аллам, сабый баласы хакына кызымны исән калдыр. Кабул булмады теләкләребез. Сеңлемне мәңгелеккә азаткан көнне төн эчендә әтинең чәчләре агарды. Безнең өчен дөнья тоташ тәмәккә әверелде. Әмма ала бурычыбыз да бар иде бит. Данил. Аны хәзер кем үстерер?
Kim ana kişi der? Kеңешләштек тә бераз исәгенче авылда торса яхшы булыр дидек. Игорь каршы килмәде. Яшь ярымлык кына сабый әнисеннән мәңгегә аерылганын каян белсен? Без аңа бар җылыбызны бирергә тырыштык. Әнисенең юклыгын гына сизмәсен, күңеле генә кителмәсен. Яз көнендә тоташ чәчәк иде. Яфракларын хәтта туймады, ак булытка охшатты ул үзен, сөенече эшкә сыймады. Алмалардан сыгылырга иде, алмагачның уе күзләргә, тик күзгәчә айха ерак әле, тик күзгәчә ничек түзәргә. Алмалары яшел тимәйде, кемнәр күрде, кемнәр күрмәде, ул һәрберсен алтын алма итеп үстерергә генә теләде. Күзләренә айха ерак иде, алмалары тартты түбәнгә, сынып төште. Яшел тимәләре инде үсә дигәндә. Кайчандыр ул тоташ чәчәк иде.
Шулай койга хәсрәт ишендә елга якын вакыт узды. Әле 30 да тулмаган япь-яшь ирнең гомере буе ялгызы тора алмасын. Кайчанда бер өйрәнәчәген белә идек. Үзе белән бу хакта сөйләшкән булды. Кем беләндер танышып кавышырга бездән тартына иде бугай ул. Әни аңа ачыктан ачык әйтте. Синең гаеп юк. Ялгыз каз кебек йөрмә, күңелеңә ошаган кеше булса өйлән, баланы үзебез үстерербез. Бу кайтканында Игорьнең әйтер сүзе барлыгын әллә каян сиздек. Бер кыз белән танышкан. Ленаның кызның исеме шулай ди. Безнең белән күрешәсе килә икән. Бергә кайтсак, ачуланмассызмы янәсе? Ниткән ачулану? Лена чибәр генә, ягымлы гына кыз. Данилне күтәреп алып, күкрәгенә кыса-кыса сөйде. Без шок каттык. Данил оннан ятсынмады да, кыйынсынмады да. Берем-берем уенчыкларын алып килеп күрсәтеп, алдына менеп утырып, тәмам үз итүен белдерде. Олар киткәч, кайчан кайта дип сагынып та йөрде әле. Икенче бер кайтуында Лена минем әти-әнидән Игорьгә кияүгә чыгарга рөхсәт сорады. Юк, сез ышанасызмы? Игорь безнең улыбыз да түгел, кияү кеше генә. Лена бездән рөхсәт сорый. Ике арадагы туганлык хисләре әнә шул көннән соң ныгып киткәндер мөгаен. Әти-әни аларның туена казлар пешереп, чәкчәкләр катырып әзерләнде. Игорьнең бәхетле икәнлегенә тамчы да шик юк. Бу хакта күзләре кычкырып тора. Бик куандык аның бәхетенә. Әмма күңелне тырнап, юк, тырнап кына да түгел, ул хакта хәтта уйларга да куркып тора торган бер нәрсә бар бит әле. Данилне үзләренә алып китәчәк бит булар. Игорь аның газиз атасы Лена. Килеп китеп кеше барында алга утыртып сөю бер нәрсә. Ә бергә яши башлагач ничек булыр? Анаң үги булса, атаң шик булыр дип тиккә генә әйтмәгәндер халык. Без дә үстерә алайдык Данилны. Үзегез дә кайтып йөрерсез. Калдырыгыз аны безнең янда дигән сүзне ишетәселәре дә килмәде. Әтисе исән килеш, әби бабайда үсә алмый бит инде ул. Әгәр дә кайтам дип еласа, кайтарырбыз. Биразга алып китеп карыйк әле дип Данилны үзләреннән калтырмадылар. Алар артыннан үзәкләребез үзелеп калдык. Рәнҗетмәсме, кыерсытмасмы безнең багалмабызны үги ана? Бер ягымлы карашка, бер җылы сүзгә тилмермәсме ул? Булай Лена явыз хатынга охшамаган да бит. Эшендә ни барын каян беләсең? Сәгатьләрне көннәр, көннәрне атналар алыштырды. Ярты җаныбыз монда булса, яртысы Данил янында. Үги ана дигән сүз үзе күңелгә шым сала. Ana yaprağına kullarım tiydi yalğış. Bu giyeni kullarına kaldırdı bizni yazmış. Bu gidip eytmi geldi da bit bizning ani yetim bala ügiyeni bu sözlerden canlarni ugi deyip aytmi geldi ul da bit bizning ani yetim bala ügiyeni sözlerden canlarni Bu giyeni bulun
Kimsin gayipli Yetim bala üstürüler Bu dünyada gayipme Bu gidiyip aytmigeli Ul tabit bizning ani Yetim bala ügiyeni Bu sözlerden can erni Ana yaprakların Kurdum yol boylarında Gitmez sabay ömürleri Şiddetli kullarında Bu gidip aytmigeli Ul tabit bizning ani Yetim bala ügiyeni Bu sözlerden can erni Ügidiyip aytmigeli Ul tabit bizning ani Yetim bala ügiyeni Bu sözlerden can erni Yetim bala ügiyeni Bu sözlerden can erni Lena, Lena Bulsa da bulur iken kişidagi igilik Üz balası kibik yaratты ol Данилны Yok, onu gına түгел Bizni de yakın etti Bir ulaysan, kim indi biz аңа Şol bala haqın haqlı deysen gine Данилны ayırmadı olar bizden Biz olarga barabız, olar bizge Soğındık diler de Qaytalar da kileler Әбірісінде Ленаның Данилге татаршалап індешкенін ишетіп шоклар қаттық. Лена татарша. Туған тілін ұнытмасын деп өзімше тырышқан болам. Өз әнесі татарша сөйлешкен бит аның білән. Мен ол көктен күзетіп тұрадыр шекелі. Ренжімесін де Лена. Менің 2 әнейім барды бізге Данил. Бір қайтқанда. Бірсі көкте, бірсі менің янда. Аңа Лена шулай үйреткен. Өзен тудырған әнесі турында еш сөйлей олаңа. Ақ итеп, матур хикаят итеп сөйлей. Сіңілім өлгенде Данил бек кішкене еді бит әлі. Өз әнесін нашар хатırlый. Сабый көңіліндегі хатирелерінің тәмам юылып бітмеуінде Ленаның да тырышлығы зор. Ауылға қайтсалар сіңілімнің қабіріне соғылмай кетмейлер. Аның рухын хөрмәт итеп, баласын қуақмай-соқмай үстірәләр. Я, нишек үз итмейсің де, нишек яратмайсың де, оларны шуннан соң. Гаиләбезгә килгән бәхетсезлек әнә шулай туганлаштырды безне. Лена кебекләр сирәк, әмма сирәк булса да бар. Данил өчен күңелебез тыныч, әниле, әтиле һәм кичкенә энеле бик бәхетле бала ул бүген. Бәхетне күзләр генә тимәсен. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең. Бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бәхет тәүфыйк
берсин Аллакайым, сен бет менің таянышкайым. Бәллүр бишеклерде үсәрсең, ир жигиткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улыккайым, кояш нурым, айым, йолдызкайым. Ұшар канат, кайларың сынмасын, гөмеркәең тик шатлыкта уссын. Ұшар канат, кайларың сынмасын, гөмерең тик шатлыкларда уссын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, син улгынам, киләчәктә терәгем булгына. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларым, ышанычлы булсын гел дусларым. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларым, ышанычлы булсын дусларым. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Берәүләр 9 ай карынында күтәреп йөреп, дөньяга тудырган газиз балаларын язмыш кочагына билгесезлеккә ташлап калдырса, икенче берәүләрне Аллаһы Тәгалә үз сабыен сөюдән мәхрүм итеп яшәтә. Гаилә яме бала белән. Балага дөньяда иң кыйммәтле әйбер ата-ана назы. Бүгенге тормышта чит кеше баласын үз сабые да якын күреп, бөтен назын, йөрәк җылысын биреп яшәүчеләр бик күп безнең арада. Диеп сиңа сағынып кайдан
Tamıqanı anam bilem seni tüge Rahmet yavsun anım Üzdürgenige İni kadırlı ana seni bugün Güzellerden güzel İzgilerden izgi Nazlılardan nazlı erkeğim Kimi bular idim min Eğer seni bulmazsan Mihribanlık aziz erkeğim Ömrüm buyasıyla sığınamın Sırlarımın sığına süyleymen Mişine salın meni unugunu Senin gülerini Güzellerden güzel, izgilerden izgi Nazlılardan nazlı erkeğim Kim bular idim min Eğer seni bulmazsam Mihribanlık aziz erkeğim Deyip sira sağınım koydan Bina hiçte ügelesi Eli bağırım yürgen yollarına İzgi dileklerim sibersin Güzellerden güzel, izgilerden izgi Nazlılardan nazlı erkeğim Kim bular idim min Eğer seni bulmazsan Mihribanlık aziz erkeğim Kim bular idem min Eğer seni bulmazsan Mihribanlık aziz erkeğim Hürmetli radyo tыңлаучы дусларыбыз, әле сез «Үги ана» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Фәйрүзә Мөслимова шигыре кулланылды һәм Сөембикә журналыннан Лилия Гәрәева әсәре алынды. Инде музыкаль яктан Алсу Хәбибуллина башкаруындагы «Омтылык бәхеткә», Зифа Нагаева башкаруындагы «Әнием», Җәвид Шакиров башкаруындагы «Үги ана» җыры, Миләүшә Имашева башкаруындагы «Улыма» һәм дә Әлфис Кыямов башкаруындагы «Үги ана» җырлары бизәде.